туган тел, и матур тел, әткәмен кемнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Аңлавыгызча тапшыруыбыз 8 миллионга якын кешенең туган теле булган татар теленә багышланачак. Без чыгарылышка узып баручы елның иң яхшы сюжетларын тупладык. Татар телен һәм мәдәниятен танытучы шәхесләребезне искә төшерик. Бу Белем дөньясы программасы һәм бүгенге тапшыруыбызда физиклар һәм лириклар билингваль мөгаллимнәр өчен фән һәм телләрне ничек берләштергәннәр? Кызлар пенсионы Татарстанда гендерлы белем бирү ничек тормышка ашырыла? Бәйрәмгә тиң дәресләр, иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы кайда эшли? Республикада татар телен саклау программалары кысаларында билингваль мәктәпләр ачылачак. Биредә тагын 2 телгә игътибар биреләчәк: рус һәм инглиз телләренә. Иң мөһиме, әлеге мәктәпләрдә фәннәрне 3 телдә укыта алырлык белгечләрне әзерләү. 2нче ел рәттән Казан федераль университетында республика хөкүмәте карары буенча билингваль укытучыларны әзерләү буенча бюджет урыннарга студентларны кабул итәләр. Әлеге студентлар мәгариф системасының кадрлар потенциалы. Балаларны физика, биология фәннәренә рус телендә генә түгел, татар һәм инглиз телләрендә укыта алырлык мөгаллимнәрне башка бер кайда да әзерләмиләр бит. Студентларга белем алу өчен барлык уңайлы шартлар һәм махсус стипендия булдырылган. Зиндур Исламов республиканың Ерак районы Актаныштан. Федераль университетка дәүләт заказы буенча кабул ителүчеләрнең берсе. Математика һәм информатика фәннәрен татар телендә дә, рус телендә дә укыта ала торган белгеч булып чыгарга тиеш. Университетта мине гаҗәпләндерде татар телендә укыту. Чөнки безгә әйткәннәр, яны рус телендә сезгә күбрәк була дип. Анда татар телендә аз гына инде, күбесенчә русча. Ләкин монда килгәч, беренче паралардан башлангач, татарча сөйләп киткәч, мин гаҗәпләнеп Синеп куйдым инде дирек. Әнис Галимҗанов университетта татар телендә укыта алган мөгаллимнәрнең берсе. Ул татар студентларына математика, физика, информатика фәннәрен туган телләрендә аңлата. Монда укытучы күргәнем юк иде әле, аның дәресләре бик кызык үтте. Анда вакыт үткәнен сизмисең дә кирип китәсең. Информатика, математика кешене уйларга өйрәтә. Уйларга өйрәтә ул. Шуңа күрә аларның татарча булуы мәҗбүри нәрсә. Әгәр дә ул фәнне үз туган телендә белә икән, ул аны 2 тапкыр артыграк аңлый. Бу инде Европа галимнәр тарафыннан исбатланган нәрсә. Билингваллар, ягъни фәннәрне русча, татарча һәм инглизчә дә укыта алырлык белгеч булырга теләүчеләр быел 142 кеше. Шуларның 50-се читтән торып уку бүлегендә. Алар башлангыч мәктәп укытучылары һәм балалар бакчасы тәрбиячеләре булып чыгарга тиеш. Математика, информатика, физика, информатика, инглиз теле һәм төрек теле, ике чит тел укытучысы һәм 4нче юнәлеш башлангыч мәктәп укытучылары һәм шу башлангыч мәктәптә фәннәрне инглизчә укыту. Мәгариф һәм фән министрлыгы безгә нәкъ шушындый укытучылар кирәк, шушындый юнәлешләр кирәк дип безгә заказ булды. Шул заказ нигезендә без уку планнары төзедек. Әлеге студентларның эш урыннары да инде билгеле. Укырга кергәнче үк алар аерым бер мәктәп белән килешү төзегән. Вузга бу егет кызларны шул килешү нигезендә кабул иткәннәр. Күбесе диплом алгач, үз туган мәктәбенә кайтырга җыена. Үзем тәмамлаган мәктәпкә математика һәм информатика укытучысы булып кайтырга телим. Мин татар мәктәбендә укыдым. Шул ук вакытта без рус телендә әйбәт өйрәндек. Миңа тырышсам бик җайлы булыр дип уйлыйм. Укып бетергәч мин кире Актанышларына кайтам, анда әлем мәктәбенә укытырга керәм инде. Билингвалларга стипендия дә әйбәт, аена 15 мең сум, 4-5 укысалар. Республика финансы моны һәр бала беренче семестрда барсыда 15 мең стипендия бар, алып укыячаклар. Ләкин икенче семестрдан без инде стипендия бирә башлыйбыз, бары тик 4-5 укучыларга гына. Анда да әле аларның 5ләре барлык имтиханнарның 50% булырга тиеш. Эшлек алучылар стипендия ала алмый кызганчаклар. Милләтнең әлеге студентларга өмете зур. Туган телне киләчәк буынга төгәл фәннәр аркылы сеңдерергә тиешле кешеләр бу. Без бит кеше булуның бер компоненты туган тел дигән нәрсә. Минемчә, әгәр дә кеше, әгәр дә белгеч, әгәр дә укытучы үзенең предметын үз туган телендә аңлата алмый икән, я ул белгеч түгел, ялан туган тел түгел.
Киләсе елда да билингвалларга дәүләт заказы булачак. 150 кеше кабул итәргә уйлыйлар. 100 урын көндезге бүлекләргә, 50се читтән торып укучылар өчен. Сәләтле балалар белән эшләүдә гендер алымын куллану. Казанда егетләр һәм кызлар аерым укый торган берничә татар телле белем бирү йорты бар. 4-нче гимназия-интернат шуларның берсе. Биредә үзләрен укыда яхшы күрсәткән кызлар укый. Балалар өчен пансионат та бар. Бу прописка мәсьәләсенә игътибар итмичә, сәләтле кызларга биредә укырга мөмкинлек бирә. Гендерлы белем бирүнең нинди үзенчәлекләре бар һәм кызлар мәктәптә барлыгы ничә тел өйрәнә? Камилә Насибуллина белеште. Selam Ilüze. Selam Alina. How are you? I'm fine. Sen çok güzelsin. Teşekkür ederim. Sen de öylesin. 4-нче гимназия интернат укучылары 4 телдә дә иркен сөйләшәләр. Татар, рус, төрек, инглиз. Бу гимназиядә укуның бер шарты. Әстәмәл тел буларак испан, кытай, алман телләрен өйрәнәләр. Шулай да әлеге гимназияның башка мәктәпләрдән иң зур аермасы биредә бары тик кызлар гына укый. 1997 елда төзелгән гимназиядә 7-нче сыйныфтан алып 11-гә кадәр укыталар. Барлыгы 324 бала белем ала. Аларның күбесе мәктәптә яши. Монда күп төрле милләт вәкилләре укый. Kızlar, әйдәгез кагыйдәләрне искә төшереп, кем беренче әйтә ала? Без кеше сөйләгәндә аны тыңларга тиешбез. Һәр дүшәмбе саен кызларга психолог төрле темаларга тренинглар үткәрә. Шулай ук укучылар үз хис кичерешләре, кәефләре турында сөйлиләр. Гимназия психологы Гүзәл Хабибуллина әти-әниләр балаларны мондый мәктәпкә биргәндә күңелләрендә курку бар ди. Үсә төшкәч, малайлар белән аралашканда, кияүгә чыкканда, аерым уку авырлыклар тудырмас микән дип уйлыйлар ди. Девочки, для них нужен Кызлар һәм малайларның уку процессы өчен аерым шартлар тудырылырга тиеш, чөнки аларның темпераментлары төрле, алар төрлечә үсә. Гадәти мәктәптә мондый шартлар тудыру мөмкин түгел. Гимназиядә шулай ук спортка зур әһәмият бирелә. Кызлар ярышларда күп санлы җиңүләргә ирешәләр. Мәктәп музеенда исә зыялы татар хатыннарына багышланган стендлар, аларның тарихлары турында мәгълүмат тупланган. Шуны әйтеп үтәргә кирәк. Бу гимназияны күренекле татар хатыннары тамамлаган. Алар арасында Сара Садыкова, Фатиха Аитова. 6-нчы сыйныф укучысы Марьям Саяхова элек кызлар, малайлар бергә укый торган гади мәктәптә укыган. Укырга авыр булса да, монда күчкәненә ул бер дә үкенми. Монда укырга авырак, чөнки монда бик күп телләр, и монда бик яхшы укыталар. Илүзә Исмагыйлова да мондый укуның бары тик уңай якларын гына күрә. Без бөтен көчебезне укуга куябыз. Һәм дә бу мәктәпне битергән барлык балалар чит илләргә, тагында кая булса укырга керәләр һәм зур уңышларга ирешәләр. Ата-аналар күзлегеннән аерым укыту турында фикер тыңлау да безгә бик кызыклы булды. Ләйсән Минхаҗеваның 2 кызы да бу гимназиядә укый. обучая девочек здесь, это Кызларны монда укытып, без аларны җәмгыятьтән, социумнан аерабыз дигән сүз түгел. Беренчедән алар әтисе, абыйсы белән аралаша, ирләр белән аралашу моделе бар. Балаларымның мәктәптән читтә дуслары күп, алар шактый социаль актив. Мәктәп башлыгында Ират директор тора. Бу кызлар гына укый торган мәктәп өчен мөһим ди Таһир Гиззатуллин. Ир кешеләр монда ниндер җаваплы бик җаваплы урында эшли дип әйтер идем. Чөнки без әлбәттә һәр вакыт үрнәк күрсәтерлек ир кешеләр булырга тиеш. Сабыр төбе сары алтын диләр бит. Бу кызлар тырыш кына түгел, сабырда. Һәм алар һичшиксез үз максатларына ирешәчәкләр. Татар теленә кем остарак өйрәтә? Әлбәттә, иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Иң яхшы белгечләр Татарстанда көч сынаша. Бәйгедә хәтта Россия төбәкләреннән килүчеләр дә бар. Татар телен бит республикада гына түгел, илнең күпчелек милли мәктәпләре дә өйрәнә. Быел берничә этапта үткән конкурста Гөлнара Нәҗипова җиңү яулады. Ул Казанның 155-нче гимназиясендә татар телен һәм әдәбиятын укыта. Бәйгедә педагог жюрины ничек җәлеп иткән һәм аны балалар ни өчен шул кадәр ярата? Иң яхшы укытучы белән Гөлнас Мирхәлилова танышты. Әнисе белән үзләренчә сөйләшә Пермь өлкәсенең Барда районы Озын Ялан авылы диалектында. 20 ел элек шул диалект белән Казанга килгән. Казанга яңа килгәч, әлбәттә авыр булды. Сөйләшү, тәрҗемә итү, укытучыларыма зур рәхмәт, педагогик университетта укыткан укытучыларыма. Шулай ук иптәшләремә,
тулай торакта бергә торган иптәшләремә, чөнки инде алар мине чынлап та менә шушы әдәби теленең серләренә өйрәтеп бетерделәр. Креативлык бу Гөлнара Нәҗипованың төп коралы. Татарстанның иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы исемен алуда да аңа гел яңалыкка омтылуы, замана белән бергә атлауы ярдәм иткән. Шул сыйфатларын күреп алып, гимназия җитәкчелеге Гөлнара Нәҗипованы республика күләм конкурска этәрә. Ана телен хәзерге балаларның күңеленә сеңдерүдә дә мөгаллимгә нәкъ менә креативлык булыша. Һәр укучыга үзенең игътибарын бирә һәм һәр укучыдан сорый. Мәсәлән, һәм әгәр дә ул ялгыша икән, ул аны дөшләп җибәрә. Ел сайын 2-3 ачык дәрес бирәбез. И ул бик тә кызык. Без уйныйбыз, уеннан минемчә яхшырак яңа темалар истә кала. Олимпиадага без әзерләнгән идек әдәбияттан. Мин йөри идем. Барганым бар иде. Һәм ул вакытта мин ничектер әйткән идем. Менә ничектер язып, анда бит бар инша әзегән. Мәйтәм шуны язып куеп, алар шул проверяющийларның фикере белән минем фикерем бер булса дип әйткән иде мин. Һәм ул миңа әйтте, ул дөрес түгел диде. Һәр кешенең үз бар фикере һәм Олимпиадаларда да синең үзеңнең фикереңне тыңларга кызыграк диде ул. Һәм минем шул башта калды. Хәзердә мин дәресенә күргәндә мин аңлыйм, кешенең фикере белән минем фикерем бер булмасын. Без һәрберебез кеше һәм һәрберебезнең үзебез уйларыбыз, фикеребез, үзебезнең тормыш юлы һәм шул эзек ничектер минем менә йөрәгемдә калды. Сак белән сык бәете 8нче сыйныф укучылары татар халык иҗатын өйрәнә. Борынгы әсәр кабул итәргә дә авыр. Айруча шәһәр мөхитендә үскән балалар өчен креатив укытучы мондай очракларда трис технологиясенә таяна. Менә бу трис технологиясе белән мәсәлән табышмаклар төзү аларга кызыклы. Ниндидер анда бит инде ачык мәсьәләләр шишу аларга ниндидер мәсьәлә куясың, аларны үзләре шишәләр, үзләре темага чыгалар. Менә аларга бу кызык. Һәм инде шуннан тын алар миңа яләшәләр. Татар теле әдәбият дәресенә яләшәләр. Шуның белән кирип китәләр. Татар теле әдәбияты дәресен хәзер укытуның авырлыгы нәрсәдә? Ул да булса кызыксындыруда. Хәзер бит мәсәлән башка предметлар шикелле, менә сез имтихан бирәчәксез, менә сезгә аны өйрәнергә кирәк, менә сезгә шулай эшләргә кирәк, сезнең аңа баллар җыярга кирәк дип без аларны мәҗбүр итә алмыйбыз. Шуңа күрә безнең төп чара хәзер кызыксындыру, үзебезне яраттырып кына без үзебезнең предметны яраттыра алабыз. Үз эшендә балаларга кызыклы әйберләр табырга тырыша, яңа технологиялар куллана, трис технологияларны, блум технологиялар, ниндидер яңалык кертергә тырыша үз дәресләрендә. Һәрбер эшкә бик җаваплы итеп карый һәм тырыша бик тиз үтәргә. Шуңа күрә андый укытучылар булганда без уйлыйбыз, безнең гимназиянең уңышлары тагын да күбрәк үсәр дип. Дәресләр чиста татар телендә барса да, тәнәфестә туган телне онытып җибәрүчеләр бар. Телне саклап калуда әти-әниләр дә актив булсын иде ди мөгаллим. Гаиләдән бик күп нәрсә тора. Шуннан да әгәр дә мәсәлән әти-әнидә телгә карата, туган теленә карата хөрмәт бар икән, һәм инде ул аны гаиләдә мәсәлән ул русча җавап биргән вакытта татарча әйтеп төзәтә икән, яки русча әйткән җөмләне ишетми икән, куштырнакларда ишетми икән. Бу очракта инде балаларда да татар теленә, туган теленә карата хөрмәт үсәчәк. Һәм алар монда инде без кызыксындырганга гына түгел, инде чыннан да мин бит моны белергә тиеш дип аң белән килеп укырлар иде. Минем гаиләмдә папа, мама юк. Минем гаиләмдә бар әти һәм әни. Һәм безнең өйдә рус теле ишетелми ул. Шуңа күрә мин бәхетле. Русча сөйләшкәндә дә мин кайбер вакытта төрле татарча әйберләр өстим. Анда җайлы гына әйберләр. Һәм алар аны кабатлый башлыйлар. Шуңа күрә минем җаным тыныч. Алда әле башланып кына килүче яңа уку елы, яңа алымнар һәм креативлыкны сынау, яңа үрләр әле алда. Тик республиканың иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы өчен мактаулы исем һәм грамоталар төп максат түгел. Аның иң зур теләге башка. Без биргән белемнәрне балалар тормышта куллана алсын иде ди ул. И туган тел, һәр вакытта ярдәмең белән синең, кичкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. Инде татар халкының гимнына үрелгән Габдулла Тукайның әлеге шигырь юллары белән тапшыруыбызны төгәллибез. Туган телегезне саклагыз, халкыгызның гореф-гадәтләрен буыннан буынга тапшырыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.